Элекеге район башлыгы Ринат Фәрдиев истәлегенә Татар гимназиясендә мемориаль такта ачылды. Ел сайын 15 июнь туган көнендә бергә эшләгән хезмәттәшләре, якыннары хөрмәтле шәхесне искә ала. Бу ел аңа 66 яшь тулган булыр иде. Шушы соңгы еллар дәврендә паркта җыела торган идек. Менә бүген инде кирәк тагы бер шушында искә ала торган урыныбыз барлыкка килде. Узган ел bir очрашканда Илшәш Фәрдиев Реншәшнең инесе шушы Барилевны күрсәтеп шуны караган идек Казанда. Мондай әле бер кешегә дә моның кадәр хөрмәт булганы булмагандыр. Ул үзе дә бик әйбәт кеше иде. Бер кайчанда белмим үтеп китмәгәндер кеше яныннан берәр сүз әйтмичә. Ринат Фәрдиев 1999-2008 елларда Зәй районы башлыгы вазифасын башкара. 2017 елдан шәһәребезнең Татар гимназиясе аның исемен горур йөртә. Бик күренекле кеше иде. Ул район өчен ул вакытта бик зур хезмәт күрсәткән кеше. Киләчәк буынның бәхетле булуы өчен белемендә, көчендә кызганмыйча, армый-талмый эшләгән кеше, андый кешеләрнең исеме мәңге онытылмаска тиеш. Зәйне төзек матур итү өчен күп көч куйган районыбыз икътисади социаль үсешенә зур өлеш керткән район башлыгын искә алу чарасы аның исемен йөрткән паркта дәвам итте. Кеше китә, эзе кала. Ринат Фәрдиев зәйлеләрне яратты. Кеше кыйммәтен аңлый белде. Әле алдагы елларда да ул арабыздан китеп баргач та аның биргән үгет-нәсихәтләре, аның киңәшләре һамында безгә тормышта эш алып барырга кулландык, ярдәм иттек. Ринат Шәйхевич турында хатирәләр яңартылды. Бүген аның истәлегенә куелган һәйкәлгә чәчәкләр салынды. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.